Акбарсдомнан Казандагы фатирларга ипотека 3,9% башлап, һәр кем өчен һәм бүтән чоргада. Һәр кем белә, әлбәттә, без барабыз мәктәпкә. Салават күпрендә яшәүче 228 малай белән кыз бүген тәүге тапкыр мәктәп бусагасын атлап кирделәр. Бу лицейда алар 8 параллель сыйныфта укыячак. Нәни укучыларны республика һәм шәһәр җитәкчелеге котлый. Бүген зур тантана, менә бик матур бина, мәктәп ачылып килә. Икенчедән, белем бәйрәме безнең балаларыбыз менә 8 беренче класс укырга бара. Әлбәттә, менә бу проект 224 балага дигән проект. Ул иң яхшы проект. Республикада эшләнгән мәктәпләрнең проектларын алсам, бу иң яхшы проект. Һәм безнең балаларыбыз яхшы шартларда, яхшы укытучылар белән укырга, белем алырга тиешләр. Сезне барыгызны да белем бәйрәме белән котлыйм. Яңа уку елы бәхет, шатлык кына китерсен, безнең балаларыбыз сөендереп, куандырып укысыннар. Бәйрәм белән барыгызны да. И прозвенеть в звонок. Җитәкчеләр лицейның уку сыйныфлары, коворкинг залы, ашхана, бассейн, инженер технология кабинетлары, лаборатория бүлмәләре белән танышты. Тәҗрибәләрдә уздырып карадылар. Один маленький эксперимент. Пойдемте. Сегодня праздник. Мы сегодня проводим эксперименты с воздухом. Химия дәресендә азотта гөлчәчәк катырдылар. Ну все готово. Вы теперь просто можете хорошо ударить, прям чтобы она рассыпалась. Бу лицейда укырга теләк белдергән 7-8 кызны шундый кызыклы тәҗрибәләр көтә. Бүген исә алар президентка кызыксындырган сорауларын бирде. Рөстәм Миңнеханов үзенең мәктәп елларын искә алды. Во сколько лет у вас появился первый гаджет? Когда мы были школьниками, студентами, гаджетов не было. Была логарифмическая линейка, самый наш любимый гаджет. Больше другого не было. Но когда я уже стал немножко начальником, у меня была машина, и первый вот такой гаджет, он был такой переносной, РТТ, мобильный телефон, вот такой квадратный, как... Хәзер сезнең әйбәт белем алыр өчен бүтән мөмкинлекләрегез бар ди президент. Укучылар аның белән килешә. Яңа мәктәп бина бик кешей, монда бик якты, бик матур. Мин монда кадәр иске мәктәптә укыйм, бу мәктәп бик яңа, миңа бик ошый. Укытучылар белән таныштыгызмы әле? Әйе, шатланып, үземнең укучыларымны кабул иттем, каршы алдым. Линейкада, матур линейка булды безнең. Лицейда экология юнәлешендә белем бирәчәкләр. Наш лицей действительно является многопрофильным. Безнең лицей күп юнәлештә эшләячәк. Экология тармагында белем бирүгә игътибар итәчәкбез. Биология кабинетында микрояшеллек үстерергә мөмкинлек бирә торган гидропон җайланмалар урнаштырылган. Хәзер без лицейның технология кабинетында һәм монда 5-дән алып 7-гә кадәр сыйныфлар аш-су дәресләрен узам. Мисал өчен бүген 6-нчы сыйныфлар менә шушындый. Үзләре биология дәресендә үстергән яшеллектән менә шушындый тәмле һәм файдалы салат ясады. Салат күпрендә инфраструктура мәсьәләләрен хәл итүгә зур игътибар бирелә. Биредә мәктәптә урын җитмәү проблемасы кискен тора иде. 5 ел эчендә микрорайонга 18 мең кеше күченгән. Бионика мондагы 3-нче мәктәп. Кызым 1-нче сыйныфка бик барасы килгән иде. Бу көн килеп җитте. Без 2-нче класска килдек. 1-нче класс 2-нче мәктәптә укыган идек. Иртәгәдән укучылар өчен мәктәп автобусы йөри башлаячак. Ул 130 балага исәпләнгән. Гомумән Салат күпрендә 200 баланы мәктәпләргә 5 автобус йөртәчәк. Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы.